Жер йөзендә беркем мәңгелек түгел. Барыбыз да дөньядан китәргә килдек. Күңел күзе генә сукырмыны күрүче түгел. Яхшыны яманнан айырга килдек. Базарчылардай алыш-биреш белән, жир сукалап, җимешләр җыю белән, әз генә мәшәкать, бераз сабырлык белән кылтай нечкә күпердән үтәргә килдек. Килмәдек җиргә буш дәгъва өчен, ахыры караңгы бер гауга өчен, дөньяви гына бер мәхәббәт өчен. Без тереклек суын эчәргә килдек. Күпләр төште дөньяның тозагына, гашыйк булдылар бакчасына, малына. Аңларлар киткәч ахирәт йортына. Без дөньяга изгелекләр чәчәргә килдек. Хөрмәтле тамашачылар, дөньяны ахирәтнең җимеш бакчасы дип күрүчеләр өчен мул җимеш бирә торган шактый киң сәхнә бар. Шушы гыйбрәтле хикәя моңа бер мисалдыр. Килматыр писекин, мияу-мияу пискәй, бигрәк йомшак син. Пис. Кил монда матыр писек, кил инде гәйдә, кил матыр писек, кил. Кил пис. Кил әйдә пискәй, кил. Тукта, качма, туктап тор, кыт мине. Кыт. Нәрсә булды, кая каранасың? Zeynep yok. Alsu, Zeynep'ni күрмәдең ме? Безнең янда иде, кинәт юкка чыкты. Өйгә кайткандыр бәлкем. Ничек кайтсын, Гали? Өйбез еракта ич. Эй Аллам, мин ерак китмәскә куштым югыйса. Тукта, тирә-юньне караштырыйк әле. Әйдәгез, карыйк әле. Зәйнәп! Әнием борчылачак. Кайда син? Әйдә өйгә, соңга калабыз, Зәйнәп. Кая югалды бу кыз? Зәйнәп! Бу тыкрыкта да юк. Кая китте соң бу кыз? Борчылма, аптырап өйгә кайткандыр әле. Кая китсен башкача? Вакыт соң. Без дә өйләргә кайтыйк. Zeynep! Хатын, балалар кайда? Алар өйләдән бирле урамда. Булай соңарганнар юк иде. Иртәрәк кайтыгыз дип әйттем дә бит. Менә, кайттылар. Zeynep кайттымы? Бергә түгел идегезмени? Ни? Кая сеңлең? Кайда калдырдың сеңлеңне? Туйны идек, әти. Ул кинәт югалды. Әстәгъфирулла тәүбә. Туктале Давыт, тукта. Балам, кай тирәдә идегез? Кайда уйнадыгыз тупны? Теге футбол кырында уйный идек, әни. Уф, кайдасың бу бала? Кайчаннан бирле эзлибез? Бүтән тишек-тишекләрне карап чыктык. Юк та юк. Ах, улым. Нигә күз кулак булмадың сеңлеңе? Нигә карап тормадың? Нигә? Ярар, җылама хатын. Табарбыз, борчылма. Бәлки иптәшләренә баргандыр. Шунда барып карыйк әле. Әйдә. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Давыт әфәнде. Зәйнәп өйгә кайтмады. Әллә сездә микән дигән идек. Юк, бер дә күренмәде. Зәйнәпне күрмәдеңме, кызым? Юк, бер дә күрмәдем. Рәхмәт күрше, сау булыгыз. Сау булыгыз. Барча иптәшләрен йөреп чыктык. Берсендә дә булмаган. Кызым, Зәйнәбем, урладылар баланы. Югыйса кая китсен балам? Ярар, тынычлан хатын. Сез өйгә кайтыгыз. Мин полициягә барып әйтим. Улым, әниеңне алып кайт. Кил.
Hürmetli tamaşaçılar, 3-nji gün югалган бала турында һаман хәбәр юк. Полиция хезмәткәрләре югалган баланың изен тапмаганнары турында әйттеләр. Изләнүләрнең әлегә дәвам итүен, шик тудырган кайбер күренешләр үстендә эш алып баруларын белдерделәр. Хәбәрчебез Зәйнәп исемле югалган баланың гаиләсе белән күреште. Hürmetli tamaşaçılar, biz Zeynep isimli yugalgan balanın kaygılı gailesi yanında. 2 gün izlep de tabılmagan, işsiz nisiz yugalgan Zeynep'nin gailesi kızları turunda köngüllü haber kütələr. Size nisi, iyi mi? İyi. Balağız neçe yaşındaydı? 9. Niçik yugaldı son indi? Söylep gitmezsiz mi? Allah hakkına balamını geri koytarsınlar. Görgen bilgen bulsalar getirsinler zinhar. Yalvarıp süreyim. Eti kişi bularak siz nerse aytırsınız? Нәрсә дип соң, әфәндем? Пешкән урын авырта. Күрмисезме ни? Әнисе дә, мин дә нинди хәлдәбез? Нәрсә әйтим? Kızınızı соңгы тапкыр кайчан күрдегез? Kızımla tabağız zinhar için. Kızımla. Полиция bu турыда нәрсә әйтә? Кайттыңмы, Рәшит? Бала бик кызганыч. Һаман табылмаган. Ата-анасына Ходай сабырлык бирсен. Ашарга әзер. Мин табын әзерлим. Кая минем матур кызым? Әтием, bir kız югалган. Әнисе елый. Син борчылма кызым, полиция хезмәткәрләре табарлар. Тагын тукмаш. Бүтән нәрсә юкмы хатын? Нишлим, Рәшит? Өйдә бер нәрсә дә юк ич. Алып кайтканны пешермәдемме? Оек сатып кына булмый. Көндә иртәдән кичкә кадәр кычкырып тавышларым бетә. Әмма 5-6 йыктан башка саталган юк. Эх, булсын иде штукатур эше. Төзелештә эш тапсам, рәхәткә чыгар идек. Әмма юк шул. Барча төзелешләрне йөреп чыктым. Урыннар юк. Мәшһүр штукатурчы булып данлансам да, файда юк. Латокчы булып йөрибез менә. Эш юк. Аптырама. Жан бергәнгә юн бирә Ходай. Бүген булмаса иртәгә күңелең тыныч булсын. Hiç başımdan çıkmay. Әнисе ничек борчыладыргандыр мискинкәем. Нәрсә? Кемнең әнисе? Югалган баланың әнисе. Беренче мәртәбә генә түгел бит бу. Былтыр берәүнең баласы тагын шушылай югалган иде. Изләп караганнар, табалмаганнар, соңыннан мәетен шүплеккә тапканнар. Ниләр генә булмый бу дөньяда. Бала урлаучылар бар икән. Алар баланы үтереп органнарын саталар икән. Шундый мафия бар икән. Ай, Аллам гына саклый күрсен. Бер үк Аллам үзе сакласын. Бала чагаларның аяк кулларын сындырып, хәер дә сораштырталар икән. Хатын, нәрсә булды, хатын? Күзеңне ач. Сөйләшергә бүтән сүз тапмадыгызмы? Нәрсә эшләдегез? Тагын нәрсә эшләргә була инде? Чыгып китегез өемнән. Барыгыз, юлыгызда булыгыз. Хатын дим. Күзләреңне ачал, хатын. Оек баш, 3 пар 30 сумга. Оек баш сатам, 3 пар 30 сумнан. Менә дигән оек башлар алыгыз, сыйфатлы. Балам, олай изгелеме. Беләм, синең гаебең юк. Hürmetli tamaşaçılar, нәкъ 3 ай узды. Әмма югалган бала турында һаман хәбәр юк. Полициянең көнөтен эзләүләренә карамастан бернинди хәбәр булмавы кичкенә Зәйнәпнең исәнлеге турында уйландыра башлады. Хезмәткәрләр һәм гаиләсе өметне өзмичә эзләүләрен дәвам итәләр. Hürmetli tamaşaçılar, sizden көндәлек тормышыгыз барышында тирә-юнегезгә игътибарлырак каравыгызны үтенәбез. Кем белгән, кичкенә Зәйнәп бәлкем арагызда йөридер, бәлкем көтмәгәндә каршыгызга килеп чыгар. Күрү белән зинһар өчен полициягә әйтүегезне сорыйбыз. Сез 3 ай инде күзләренә йокы кермәгән, өмет белән баласын көткән гаиләне сөенечле хәбәр белән шатландыра аласыз.
Жылама инде, хатын. Жылама. 3 айдан бирле сулыгып калдың, гүнах бит. Өле булса өле, тірі булса тірі. Қойсы қонсыз ұрлаган екен топсынлар инде. Шыдай алмайым. Қызым. Балам. Аллахтан үмітін үзмейлер, хатын. Балақайым минем. Кел. Піс. Қарайлы әті. Ненде матыр піси баласы. Qarayım әлі? Иге кіртейг ана әті. Кел. Әй кетті, пісікей кел инде. Pisi gitti balakayım. Қошты. Не қошты ол? Belki menis yanına gitkendir kızım. Ата-анасы болмаса. Ayda kil, ayda. Terezeni yapıp işe öteyik. Алып кел инде ана әті. Алып кел пісіні. Yarar kızım, yarar. Bir pisi tavam sana, söz verem. Yarayı mı? Alo? Ayye? Tınlayım İhsan abi. Şolay mı ne? Min köptenden iş izle bir yedim. Düzeliş kaydı abi. Allah'ın rahmeti yavsın. Yarar abi. Әллә эш бармы? Nihayet. İş tabıldı. Birau штукатур çizdi İhsan abi ona mini takdim etken. Hoca irtege mini düzülüşte küte. Әтейім, пісі керек меңа, пісі. Нинди писи? Бик матур пісі баласы, нәнегіне. Yarar kızım, sana bir pisi alam, söz verem. Bismillah. Нәрсе болды, хатын? Тағын шулық түшіні көрдім. Қызым қырда шешеклер арасында ери. Мені шақыра. Янында яш егет бар. Шундай бәхетлейді балақайым. Қызымны табығыз. Қызымны сұрайым мен, Зайнабым. 3-4 айдан берле штукатурлата алмайдым. Аллаға шүкір қолыма ақша кірді. Ихсан әфәнді меңа ұсталығымны мақта бітір алмады. Bir өзің işleysin mi? Yok. Tağın 2 kişi alam yanıma. Қашан бітіресің? 15 günden bitir bizi bileyim. Алайса түзілішін сеңа тапшырам. Ненде материал керек, қарап айтырсың меңа. Ярар, мен кетем алайса. Біраздан қайтырмын. Сау болыңыз. Sağ olunuz. Полиция іздеуні тоқтатқан. Олар хақлап. Bir нинди дәлилдә юк. Не эшләсеннәр? Дауыт, исән бит ул, исән. Амин, шулай булсын. Төшемдә шуның хәтле бәхетле күренә иде. Nişeysin sen bunda? Tuktala tukta. Sen tıkıp bizi tökülmesin. Kil. Pis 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 pis. Kil. Hey düşersin hazır. Of Allah'ım hazır ne çıkıt karayımsın seni. Ul bu bulmasın Xudayım. Tukta hazır kilem. Ey Allah'ım.
Yara. Kışkırma. Hazır kutkaram seni. Аңардан башка яшәргә, яйләшергә туры килде. Менә ярар киләм. Тукта, әз генә сабыр ит. Менә шулай. Булды. Ярар килеп җитәм хәзер. Тукта. Кил әйдә. Кил. Бер нәрсә булганмы? Карыйм әле үзеңә. Яхшы, бер нәрсә дә булмаган. Нык курыктыңмы? Ай мискинкәем. Кара әле, сине кызым алып барыйммы? Әйт, телисеңме? Әйдә кил. Үскән миник. Кил әйдә, кил. Ярар, булды инде. Әйдә. Әстәгъфирулла. Балам. Кызым, Құдайым. Син монда ничек төштең, балам? Бас әле, балам. Исәнме син? Шөкер, исәнсең икән. Хатын, җитәр. Карый бетерәсең үзеңне. Зинһар өчен елама бүтән. Аңлыйм. Исәнмесез? Кызым, Кызыгызны алып. кызым, Кызым. кызым. Шундый сагындым сені. Әнием, бик сагындым сені, әнием. Сізні үлеп сагындым. Canıyım benim. Balakayım. Allah'ım. Kurbanın bulayım. Koylardaydın sen bana. Rəhmət olsun. Koylardaydın. Тоқландым. Нешек инде токландың? Аша әйбәтләп. Мен болайда еш түгел идем, әни. Теге абый миңа гел сөт эчертте. Кем? Нинди абый кызым? Мен төшкән идем бит тегендә. Аннары бер абый килде. Бик яхшы абый, әни. Мине бик яратты. Курыкма диде. Аннары бергә кырларга чыктык. Ничек чыга алдың кырларга? Абый дивардан үтеп чыга иде. Минем кулымнан тотып кил диде. Ул вакыт дивардан ишек ачылды, без дә ул ишектән чыктык. Карасам, бөтен җирдә чәчәкләр. Кыр шундый матур иде. Аннары ул миңа сөт алып килде. Көндә сөт эчертте. 3 ай буена гел шулай булдымы, кызым? Әйәти, аннары абый әтиянең чакыра, алар янына кайт диде дә кинәт юк булды. Күп тә үтмәде, теге абзый килеп мине коткарды. Сөйләгәннәре хак. Кызымны 3 ай буена теге егет карады. Барысы да дөрес. Раббым, мең рәхмәтлемен сиңа. Әнием, Синнән, улуг Раббым, синнән барча изгелекләр, синнән, и нәфсем, синнән барча шәкелекләр. Эй илаһым, сине белмәү хәсрәт, якынлык, ут, күкрәкләрдә дөрләгән ут учакларга тиң. Ул мәхәббәтең, нәкъ җәннәт. Мәхәббәтең белән терелергә зинһар ярдәм ит.